Достар, давам итәбез Болгар радиосы иртәнге шәй тапшыруы һәм без сөйләшәбез, аралашабыз уңыш хакында һәм шушы уңышка ирешкән тәҗрибәгезне бүлешәсезме сез гомумән? Ул яклымы? Бүлешә яклымы? Ничек карыйсыз? Тәҗрибә уртаклашу кирәкме ул дигәнне сорауда куйдык. Кайберәүләр инде әлбәттә тәҗрибә уртаклашкач, ул бит инде кешенең нинди дә булса уңай тискәре якларын барлап чыкканын син күрәсең һәм үзең андый ялгышлыклар ясамыйсың дигән фикергә киләсең. Ә кайберәүләр әнә шул тәҗрибәсен уртаклашмыйлар ни өчен? Кешегә яхшы булмасын әле диләр. Андыйлар да бар, әйме? Ә менә тәҗрибә үз акылы белән нитсен дигән. Үзе шуңа барып җитсен әле, диме? Үз аңламыйча аңламый. Якты мисал, мин мәктәптә укыган чакта, бит, әнә ише әзерлисең бит инде. Бигрәк тә математикадан, алгебра фәннәреннән бигә бик авыр бирәләр. Һәм менә шунда теге мәсьәләләрне шишә башлаганда миңа абый шишеп күрсәтәдер иде. Мә, мин карыйдыр. Ул аңлатадыр. Теге мисал иттереп кенә. Менә хәзер менә шушы мисалымда үзеңнең мәсьәләңне шиш. Мен әйтәм, башым барып җитми, син үзең барып җитәргә тиеш, син үзең аңларга тиеш. Монысы инде әлбәттә тик була шундый эшләр. Мәсәлән, кемдә булса ниндидер эш башкарган, мәсәлән, әйме, синең дә шуңа өйрәнәсең килә. Мәсәлән, пианинода уйный. Тәҗрибәсе бар инде якын дустыңның, мәсәлән, әйме, ул аны өйрәнгән. Менә шушында барырга кирәк, менә шушы укытучыга барырга кирәк, менә шушындый пианино сайлап алырга кирәк. Ул аны үткән, белә. Һәм син инде теге бәләкәй пси баласы шикелле кая барам, нәрсә эшлим дип торганчы, аның тәҗрибәсенә таянып эш итәсең икән, сиңа шушыны өйрәнү җиңелрәк һәм рәхәтрәк була. Бәлки ул пианино, ул фано сиңа туры килеп бетмәскәдер. Бәлки туры да килмидер, ул синең бармакларыңыз балачак хыялыдыр гына.